Барс Медиа тәкъдим итә. Бүгенге көндә безнең җәмгыять техник күтәрелешнең яңа үрләренә аяк атлый. CD, video CD, DVD кебек мәгълүмат саклау җиһазлары белән хәзер киң катлам кулланучылар файдалана. Гасырлар чигендә Барс Рекордс фирмасы шундый җиһазларны җитештерү буенча республикабызда беренчелеккә чыкты. Татар һәм башкорт җырчыларның альбомнарын аудио, видео кассета, компакт дискта җитештерүдә безгә тиңнәр юк. Заманча технологиялар буенча бүгенге көннең һәр төрле ихтыяҗларын канәгатьләндерерлек аппаратура да эш итә. Аларны кулланып, безнең фирма сезгә үзегезнең музыкаль сәләтләрегезне тормышка ашырырга ярдәм итәр. Фирманың тавыш яздыру студиясе җырларга музыкаль аранжировка ясар. Продюсер үзәге сезнең иҗатыгызны халыкка җиткерер. Барс Рекордс иҗат кешеләре өчен һәр вакыт йөз белән борыла. Бүгенге көндә фирманың Казанда 5 кибете бар. Анда без җитештергән иң яхшы һәм яңа продукцияне сатып алырга мөмкин. Декабристлар урамында урнашкан Барс Рекордс кибетендә күпләп сату бүлеге эшли. Барлык дистрибьюторларны безнең белән хезмәттәшлеккә чакырабыз. Барс Рекордс ишекләре сезнең өчен һәр вакыт ачык. Пока, если что, звони. Да, дорогая, именно так. Берешь молоток в правую руку, гвоздь в левую. Да, ты все правильно поняла. Думаешь, что это отложить телефон? Ну ты мне точно перезвонишь. Нет, дорогой, приезжать не надо. Я его уже забила. Сантел. Нестандартное решение стандарта GSM. Раз, два, три, четыре. Три, четыре. Раз, два. Кто шагает дружно в ряд? Аллатекс и наш отряд. Отличными. Удобными. На родине нас зовут. Для дома. И для офиса. Всегда мы тут как тут. Наш девиз Дешевле только даром. Айдар Галимовның иң яхшы җырлары 10 ел бергә җыентыгында. 2 аудиокассета һәм компакт дискта. Барс Рекордс фирма кибетләренә мөрәҗәгать итегез. Барс Медиа тәкъдим итә. Зәйнәп Фәрхетдинова һәм Зөфәр Билаловның барлы җырлар дип исемләнгән өр-яңа альбомы. Барс Рекордс фирма кибетләреннән сорагыз. Урал Рашитов җырлары компакт диск һәм аудиокассетада дөнья күрде. Танылган композиторның иң популяр җырларын Йолдызлар башкара. Барс Медиа сезне яңа ел белән котлап, иң популяр кырычырдан торган җыентык тәкъдим итә. Яңадан яңа яхшыдан яхшы түгел. Яңаның яңасы, яхшының яхшысы. Беренче чыгарылыш. 2 аудиокассета, 2 компакт диск һәм видеокассетада. Барс Рекордс фирма кибетләреннән сорагыз. 100 аурудан иң шәп дава. Мунча ташы хастахана. Файдасы күп белегез. Егылганчы көлегез.
Hayırlı kiş, hürmetli tamашaçılar, tuğanlar. Исәнмесез, җырга, моңга гашыйк булган кардәшләребез. Татар җыры 2000 бәйгесен, бәйрәмен дәвам итәбез. Менә 3нче көн инде безнең иң танылган җырчыларыбыз бу затлы бинада мәйдан тота. Исегезгә төшерәбез. Бу концертыбыз 20нче гасыр азагының йомгаклау концертларының берсе. 7 гыйнвар көнендә безнең гала концертыбыз булачак. Анда Алтын Барс исемле халык премиясе лауреатларга тапшырылачак. 4 концерттан торган Татар җыры 2000 бәйгесен Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе һәм Барс медиа компаниясе оештырды. Генераль спонсоры Сантал GSM кәрәзле телефоннар шелтәре. 3нче меңьеллыкка татар эстрадасы зур уңышлар белән аяк баса. Кеше җырсыз яши алмаганны шыгрым тулы залыбыз тагы бер кат исбатлап тора. Халкыбызда бик матур бер әйтем бар. Бер йөрәктә туган җыр 1000 йөрәкне кузгата ди. Ил яшәве җыр белән дип тә әйтә әле безнең халык. Әйе, дөрес Эльза, һәм моны исбатлап торуның кирәге дә юктыр. Заманлар үзгәрә, формациялар алышына, дәүләтләр таркала, яңалары барлыкка килә. Җыр исә яшәешнең иң кояшлы чагында да, иң булгавыр чорында да инсаниятка тугры хезмәт итә. Юата, уйландыра, куандыра, өметләндерә. Бер йөрәктә туган җыр 1000 йөрәкне кузгата дип бик дөрес әйттең инсаф. Гомумән дөньяда җырны яратмаган, моңга битараф булган кеше юктыр ул. Җыр ул нечкә күңелле кешенең генә түгел, иң җаһил бәндәне дә сагышландыра, уйландыра торган сәләткә иядер. Без күбрәк сөйләшәбез түгелме, инсаф? Белмим, Эльза, сине тыңлап торуы миңа бик рәхәт. Хәер, концертыбызны башлар вакыт. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге концертыбызда сюрпризлар күп булачак. Әйе, яшь популяр артистларыбыз белән бер рәттән эстрадабызның мәшһүрләре дә чыгыш ясаячак. Барлык серләрне бер юлы чишеп бетермәк. Эльза, инде беренче башкаручыбызны игълан итик. Ярый. Мин сүзне булайрак башлыйм әле. Дөньяда матур парлар, бәхетле гаиләләр күп торалар. Менә сәхнәгә чыгып җырлаучылар бик сирәктер. Шын мәгънәсендә җырлап яши бу гаилә. Алар күпләрне сокландыралар, күпләрне көнләштерәләр. Әйе, кайвакыт хәтта сорысы да килә алардан. Ничек мөмкин булай? Янып, көеп, гөрләп, балалар үстереп, җырлап, халык мәхәббәтенә ирешеп яшәү. Серләренә төшенәсе килә. Минемчә, бу сорауга Эльзалар җырлары белән җавап бирерләр иде. Тел әйтә алмаганны җыр әйтә ди. Аларның мәхәббәте дә, даннарының сәбәбе дә җырлауларында, җырларында. Гаиләләре арткан саен даннары да арта бит әле. Талантлы кеше һәр өлкәдә, һәр шөгыльдә талантлы булырга тиеш ул, Эльза. Шулай минсаф, килешәм синең белән. Сәхнәдә Зөфәр Билалов. Yüzlerin moңсу buladı, moңсулатма yüzlerin, şadlık белән тулып tursun, min yaratkan yüzlerin. Uftanma, tuğan gönlüne, şadlığına yılmaydı. Buranlarda adaşmasın, başı jilega birişme, hıyalların şınğa aşsın, ağırlıkka ireşme. Ustanıma, tuğan göre
yılmayken şanban şerefler tütsülü bähede taşıp baksın göz. Göktегі yaktı kıyaştay ömürün uzun bulsun, izgi ayının yaktı nuru sina gel yoldaşı bulsun. Ustanıma tuğan kölgede şatılığından yılmaydın. Şandan şerefler tütsülü bähedin taşıp baksın göz. Ustanıma tuğan kölgede şatılığından yılmaydın. Şandan şerefler tütsülü bähedin taşıp baksın göz. Şandan şerefler tütsülü bähedin taşıp baksın göz. Taşıp baksın göz. Зур рахмет, зур рахмет. Хайырлы кич, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле милләттәшләр, җыр сөюче дусларыбыз. Шуннан да менә әйтәләр бит, кайбер җырчылар, кайбер башкаручылар концертның ахырында җырлавы бик авыр дип. Башында җырлап караган юк иде, башында авыррак икән. Ул бит иң мөһиме башлау. Башласаң бетә ул. Хөрмәтле дусларым, инде бу матур гына әйтеп, яңа гасырыбызга кердек. Яңа уңышлар, яңа бәхетләр, яңа матур яңалыклар алып килсен иде инде бу яңа елыбыз, яңа гасырыбыз безнең халкыбыз өчен бигрәк тә, безнең милләтебез өчен, безнең Татарстаныбыз өчен дип әйтәсем килә. Инде җыр моңнан аерылмыйк һәм бергәләп, шулай бергәләшеп, җырлашып уздырыйк бу гасырны да. Алла бирса. Менә якташым шагыйрь Мидхәт абый миншин сүзләре белән әйтәсем килә. Ашларыгыз аш булсын, башларыгыз сау булсын. Берүк. Күп бәхетләр. Кадерле дуслар, татар җыры 2000 бәйгесендә Илгиз Баязитовка Расил Шамский сүзләрен язылган "Син булсаң янымда" җыры шулай ук лауреат исеменә лаек булды. Ләкин без дә авто җырчыларыбызны сәхнәгә бүген дә чыгара алмыйбыз. Үзегез беләсез, Зәйнәп икенче малай үстерә, килеп җитә алмады. Нидер сәбәпләре бик җитди. Әмма дә ләкин аның клибы, хәзер шушы клипны без сезгә тәкъдим итәрбез язмасын. Рәхим итегез.
Canımını ağlasan Bız bulup tuğarımın Yanımda bulmasan Kar bulsam karalmam Bız bulsam buzulmam Mini mendi kartaymam Canımda sin bulsan Kar bulsam karalmam Buz bulsam buzulmam Min mendi kartaymam Yanımda sin bulsan Kaldırma buz idi Günelem kıyaş bit Seni bulsan yanımda Günlerim ayaz bit Kar bulsam karalmam Buz bulsam buzulmam Min menge pardaymam Yanımda sin bulsam Kar bulsam karalmam Buz bulsam buzulmam Min menge pardaymam Yanımda sin bulsam Min menge pardaymam Yanımda sin bulsam Yanımda sin bulsam Яңа гасыр, яңа ел. Ул үзе яңа туган бала сыман. Яңа туган сабый бала сыман. Шуңа күрә инде туган балаларыбыз белән бәйләп узасым килә бу гасырны. Аларга саулык, сәламәтлек, озын гомер, бәхет теләп. Һәм бу кеше дөньясына яңа матур үзгәрешләр, һәм инде таза, сау, сәламәт гомер теләп кала. Hürmetli тамашачылар, бүгін біздің арабызда muhterem президентimiz Mintemir Şəripұлы Şəймиев өзінің ғайләсі білән һәм вице-премьерimiz Илгиз Кәлимуллаұлы Хайруллин шулай ук өзінің ғайләсі білән. Жер шарының татар яшәгән һәр тарафында бу җырчыны беләләр, яраталар. Аның моңлы, тыйнак таушы радиоалгычлардан, винил табалардан, сәхнәләрдән кычкырып түгел. Әнәк татарча тыйнак кына яңгырап, татар халкына күп еллар хезмәт итте. Бүген дә ул безнең белән. Гасырлардан гасырларга күчкәндә 2000 еллыкны бергә таштырган мизгелләрдә аның безнең белән бергә булуы һәммәбез өчен зур бәхет. Яңа гасырда да ул әле үзенең сәнгате белән халкыбызны юатыр, дәртләндерер. Рәхим итегез, сезнең өчен Флүрә Сөләйманова җырлый. Сәхнәдә Флүрә Сөләйманова.
туса да. Hürmetli dostlarım, siz avul kiyin işittiniz. Hazır biz sizge kompozitör Sara Sadıkovanың Şamil Mannap sözlerine yazılgan bir jırını isingizge düşüremiz. Kirpigine tamarmın men. Gitme deyip gözüme karıysın, gözlerinden yımın tular. Yüzlerinde senin ilim karıp, davışında turgaymanı. Yüzlerinde ilim karıp, davışında turgaymanı, davışında turgaymanı. Davışında turgaymanı. Kükrəgimdə tepkən şişmə, aşkındır amine alğa. Akmay tırak, almay şişmə, yıraklar var, yıraklar var. Akmay tırak, almay şişmə, akmay tırak, almay şişmə, yıraklar var, yıraklar var. Bir qaytırmın əli kükrəp, yağmur bulub yavarmın men.
Гөлира Сüleymanova. Баянда Татарстанның атказанган артисты Кирам Сапиев. Hürmetli dostlarım, sizni яңа ел белән, яңа гасырга аяк басуы белән, яңа 1000 еллык белән тәбрик итәм. Киләсе 1000 еллыкта яхшы яшәвебезне телим, бай яшәвебезне телим. Bütün усаллыклар, bütün ямсызлыклар, bütün начарлыклар калсын иске гасырда, яңа гасырда барысы да яхшы булсын. Барыгызга да сәламәтлек телим, балаларыгыз һаман елмаеп тора безнең каршыбызда. Инсаф, мин бүген башка көннәргә караганда ныграк дулкынланам. Чөнки бүген безнең иң якты, иң мәшһүр йолдызларыбыз катнаша. Әллә мин дулкынланмый дип беләсеңме? Валидо бирим мәллә дулкынлансаң. Мин иштем инде. Кирәкми, минем бар. Яра чыккач ишерсең. Рәхмәт. Күп еллар дәвамында Татар радиосының музыкаль редакциясын җитәкләп, татар җырының затлылыгын, чисталыгын саклап калуда зур өлеш керткән шәхес кенә түгел, халык җырларын зур осталык белән башкаручы җырчы бүген безнең концертыбызда катнаша. Татар яшәгән кай тарафларга гына барып чыкмасын, аның концертларында заллар шыгрым тулы була. Кызык бит, гәрчә даими рәвештә гастрольләр белән йөрмәсә дә, аның һәрбер концерты аншлаг белән уза. Минемчә бу табигый хәл. Яхшы җырның даны алдан йөри дигән әйтемне башкача әйтсәк, яхшы җырчының да даны алдан йөри дип әйтеп була бит. Әйе. Шулай әйдәгез, без аңа саулык, сәламәтлек һәм әле тагын күп еллар үзенең моңлы тавышы белән безне куандыруын телик. Сәхнәдә Рафаэль Ильясов.
жаны Hürmetli tamaşaçılarımız, hürmetli muzika sevgicilerimiz, sizni elbette яңа ел белән, яңа гасырга аяк атлавыбыз белән чын күңелдән тәбрик итәсе килә. Һәм менә гасыр буена яңгырап килгән халкыбызның шахты киен тыңладыгыз. Халкыбызның кайсы гына киенә мөрәҗәгать итсәк тә, алар әлбәттә гасырлар кичеп, бүгенге көнгә кадәр килеп җиткән халкыбызның җәүһәрләре булып киләләр. Игътибарыгызга халкыбызның тагын бер шундый киен тәкъдим итәбез, авыл киен. Bizinin atları dağına İrten tursam iki küzüm sizin yaklar dağına İrten tursam iki küzüm sizin yaklar dağına Ferdemey jillerde sandıqaşlarda jırlamay siz bulmağan jirlerde sandıqaşlarda sayramay siz bulmağan jirlerde Ezib aldım bir yüzüm Ezib alğan yüzüm kıbık Şit jirlerde bir üzüm Ezib alğan yüzüm kıbık Şit jirlerde bir üzüm Jırlarsın kirek Sizinin alda jırlarga sandıqaş bulu kirek Sizinin alda jırlarga sandıqaş bulu kirek Sular boylarımın əli Sular boylap sizini sağınıp Jırlarımın əli Sular boylap sizini sağınıp Jırlarımın əli Jırlarımın əli Hürmetli tamaşaçılar, sizni şın күңелемнән яңа ел белән, яңа гасырга аяк басуыбыз белән тәбрик итәсем килә. Безнең татар халкы җырларга бай халык. Менә мондый җыр бәйрәмнәре үткәрү бик изге эш дип саныйм. Тамашачыларга да рәхмәт. Менә залны тутырып килгәннәр,
матур итеп каршы алалар. Җырчыларыбызга зур хөрмәт күрсәтеп алкышлыйлар. Бик зур рәхмәт. Киләчәктә дә безнең халкыбыз шулай җырлап яшәсен иде. Яңа еллар белән хөрмәтле дуслар. Шуннан да яхшы җырчының даны үзеннән алдай һәм моны исбатлап тору да кирәк түгелдер. Мәсәлән, Башкортстанда фәлән җырчы бар икән. Бик шәп җырчы икән дигән хәбәр ишетелә дә, күп тә үтми, ул җырчы татар яшәгән барлык төбәкләрне ду китереп, үзенең концертлары белән җилкендереп йөрергә тотына. Казан Өфе юллары һәрвакыт татар белән татарны, татар белән башкортны очраштырды, гашыйкларны кавыштырды, туганнарны йөрештирде. Һәм инде әлбәттә Казан белән Өфе арасында бер кайчан да җыр өзелмәде. Сизми дә калдык. Татар яшәгән һәр төбәктә йөрәкләрдән йөрәкләргә, күңелләрдән күңелләргә җинак кына гәүдәле бер егетнең тыйнак кына тавышы илче булып сәфәргә чыкты. Өфе Казан юлларына ак җәймә җәелгәндер. Бу юл туганлык юлы. Бу юлдан бер кайчан да гаскәр килмәс. Бу юлдан фақат игелекле ниятләр белән җан азыгы ташучы асыл егетләр, кызлар гына килер. Сәхнәдә Айдар Галимов. Şama altağım sin Sulagan sulışım yaşagan canım sin Amin indi yazmışın ölüşün Baylarga gitsen de min sinin yürek bivişin Abınmıyız yol digiz Sin amin indi Yazmışın ölüşün Baylarga gitsen de min sinin yürek bivişin Sin amin indi Yazmışın ölüşün Baylarga gitsen de min sinin yürek bivişin Min sinin yürek bivişin Sin yaşayalmabız biz min sinsiz minsiz Sin sözün tormaş jibin Yürsüz üzüksüz Sin amin indi Yazmışın ölüşün Baylarga gitsen de min sinin yürek bivişin Sin amin indi Yazmışın ölüşün Baylarga gitsen de min sinin yürek bivişin
бәйрәм белән дусларым, чынлап та тарихи вакыйга. Татар җыры 2000. Шундый кызыклы, шундый заманда яшәйбез бит дусларым. 2000 еллык тоташкан заманда яшәйбез. Һәм символик рәвештә быел, нәкъ быел шушы фестивальне, шушы җыр бәйрәмен үткәрү чынлап та символик ягы бардыр. Кемнәр килер, нинди булыр ул татар җыры киләчәктә? Кемнәрдер хәтергә төшерер бүгенге көнне, һәм ул чынлап та тарихи икән, һәр вакыт хәтергә алырлар киләчәктә. Ә бүген шушы фестивальгә инде чынлап та шушы татар җырының бәйрәменә багышланган тагын бер җырыбыз дөрес булыр дип уйлыйбыз. Бүген яңгыратсак, бөек аңгамага Атнабаевның сүзләренә кушылып, җыр сыналган төрле заманда дип әйткән иде ул. Җыр сынала хәтта бүген дә мәшәкатьле әле замана. Аңгам Атнабаев, Урал Рашитов, бер алманы 5-кә бүләйек, беребез өчен беребез үләйек. Бер алманы 5-кә бүләгез, берегез өчен берегез үләгез. Дип җырлаган безнең бабайлар, дип җырлаган безнең атайлар. Бер алманы 5-кә бүлгәннәр, берсе өчен берсе үлгәннәр. Тормыш дигән бөек яланда, җыр яңгырый әле һаманда. Үткән буыннарның авазы, ата-бабаларның агасы. Бер алманы 5-кә бүлегез, берегез өчен берегез үлегез. Бер алманы 5-кә бүлегез, берегез өчен берегез үлегез. Җыр сыналган төрле заманда, ут давыллы яулы ялында. Ил өстенә дошман килгәндә, ил паянган шушы ерләргә. Бер үлемне 5-кә бүлгәннәр, утка суга бергә кергәннәр. Тормыш дигән бөек яланда, җыр яңгырый әле һаманда. Үткән буыннарның авазы, ата-бабаларның наказы. Бер алманы 5-кә бүлегез, берегез өчен берегез үлегез. Бер алманы 5-кә бүлегез, берегез өчен берегез үлегез. Җыр сынала әле һаманда, мәшәкатьле әле замана. Ил өстенә кайгы килгәндә, ил паяна шушы ерләргә. Бер кайгыны 5-кә бүләләр, берсе өчен берсе үләләр. Тормыш дигән бөек яланда, җыр яңгырый әле һаманда. Үткән буыннарның авазы, ата-бабаларның наказы. Бер алманы 5-кә бүлегез, берегез өчен берегез үлегез. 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 Бер алманы 5-кә
bishka bo'lay. Birimiz uchun birimiz o'lay. Deb jırlagan bizning babaylar, deb jırlagan bizning otaylar. Uranlar eder. Hürmetli dostlarım, men şen көңілден рахматымын әлбәттә оештыручыларга, гафу итегез шулай айрым әйткәнгә, рәхмәт Татарстан халкына, рәхмәт телевизор караучы дусларыма, читтәтмәгәнегез өчен, үз иткәнегез өчен рәхмәт. Шикләргә карамаганыгыз өчен рәхмәт. Чөнки җыр ул уртак, моң ул уртак безнең халкыбызныкы, безнең халыкларыбызныкы. Мөмкинчелектән файдаланып, дусларым, мен еш кына очрашмыйм. Татарстан президенты белән хөрмәтле Минтимер Шарипович, рөхсәт итегез тагын бер тапкыр ничә еллардан соң шушы сәхнәдән сезгә беренчедән зур сәлам әйтергә Башкортстан җирлегеннән, Башкортстанда яшәүче бөтен татар халкы исеменнән, бөтен башкорт халкы исеменнән. Һәм сез әлбәттә онытмыйсыз, сез әлбәттә аны беләсез. Сез Татарстан президенты гына түгел, сез дөньяда яшәгән, чит төбәкләрдә яшәгән бөтен татарларның бик хөрмәт иткән, бик ихтирам иткән, карап торган кешесе. Шунысы өчен дә сезгә зур рәхмәт. Мин бу сүзләрне ярарга тырышып әйтмим. Мин бу сүзләрне чын күңелдән әйтәм. Татар халкының бер вәкиле буларак әйтәм. Читтә яшәүче татар халкының бер вәкиле буларак әйтәм. Кайчандыр зур исем бирдегез. Чынлап та минем өчен ул бик зур исем. Сезнең фатихагыз белән Татарстанның атказанган артисты исемен без югары йөртөрбез. Һәр вакыт без моңа җаваплы карыйбыз. Тап төшермәбез шушы зур исемгә. Ансында сезнең алда вәгъдә итәм. Алдагы җырыбыз бәхет бит ул дип атала. Әйе, бәхет бит ул. Менә шулай бергәләп очраша алу. Ниндидер нәтиҗәләр ясый алу. Татар җыры 2000. Бергә сөйләшә алу, җырлаша алу, кабатлап әйтәм. Һәм бәхет бит ул киләчәк булу. Киләчәк республиканың, илебезнең тынычлыгы булсын, киләчәге булсын, киләчәге матур булсын. Бәхет бит ул. Илдар Шарипов, Асқар Кашулин, әйтер сүзләр әйтелмәгән алда ул дигән бу сүзләрне сез яратып тыңларсыз дип уйлыйм, дусларым. Бәхет бит ул. Илдар Шарипов, Асқар Кашулин. Барысы да әле башлана гына дип уйлыйбыз.
Düşenler hem tüzünler Bäxetdir kiler boğanğa Hemmeň aýtyr sözleri bar Aýtyr sözleri bar Aýtylip bitilmägen Ýyllarnyň iň gaderlisi Balda ulu telmägen Aýtyr sözler bar Aýtylip bitilmägen Ýyllarnyň iň gaderlisi Balda ulu telmägen Aýtyr sözler bar Aýtylip bitilmägen Ýyllarnyň iň gaderlisi Balda ulu telmägen Aýtyr sözler bar Aýtylip bitilmägen Ýyllarnyň iň gaderlisi Balda ulu telmägen Kaldırmaşım yine yalnızım Alıp kilçi rahat günlerimden Özgerteli usal yazmışım Ey ömrünün aldın minutları Gitmezke deyip geri gilgіз Şol mezgilde men gerekte kalıp Dik bakıtlı mine yedigiz Ey ömrünün aldın minutları Gitmezke deyip geri Şol mezgilde men gerekte kalıp Dik bakıtlı mine yedigiz Yazmış jille aytçı almiňa Köpmi kaldy eken tütesi Tınışlığı bilen köňelimniň Kile aldagy meridesi Ey ömrüniň aldyn minutlary Gitmezke deyip geri gilgіз Şol mezgilde men gerekte kalıp Dik bakıtly mine yedigiz Ey ömrüniň aldyn minutlary Gitmezke deyip geri gilgіз Şol mezgilde men gerekte kalıp Dik bakıtly mine yedigiz Aylahım yerdemen mine Taşlamasın elle ışınmam Yaňa taňnyň her bir irtesinde Janda ümit duyup uyanmam Ey ömrüniň aldyn minutlary Gitmezke deyip geri gilgіз Şol mezgilde men gerekte kalıp Dik bakıtly mine yedigiz Ey ömrüniň aldyn minutlary Gitmezke deyip geri gilgіз Şol mezgilde men gerekte kalıp Dik bakıtly mine yedigiz Şol mezgilde men gerekte kalıp Dik bakıtly mine yedigiz Dik bakıtly mine yedigiz Dik bakıtly bizne yedigiz
bilen dostlar. Biz sizni bek qatı yaratamiz. Aydar G'alimov. Hürmetli tomoshabinlar, her narsaning şaması bulurga tegishtir bit. Shulaymi? Шулай. Konsertda da yol itirga kerakdir. Әйе, тәмле, затлы әйбердә күп булмый ул. Матур җырлар бик күп. Аларны барсын җырлап бетергә вакыт та җитмәс кебек. Иң матур җырны да рәттән 3 кат башкармыйлар. Кызык айттың изе, ләкин хак айттың. Шулай. Кадерле достар, кыска гына тәнәффес игълан иткәнче сезнең игътибарыгызга Мгновение бию театрының чыгышын тәкъдим итәбез. Театрның җитәкчеләре Елена һәм Шамил Ишбулатовлар. Сәхнәдә Мгновение бию театры.
Дәүләт җыр һәм бию ансамбленең бию группасы. Hürmetli тамашачылар, бәйрәмебезне дәвам итәбез. Татар җыры 2000 бәйгесенең информацион спонсорлары. Татарстан телерадио компаниясе, Болгар FM радиосы, Татарстан радиосы, Курай Татар радиосы һәм Татарстан яшьләр гәҗите. Генераль спонсоры Сантал Джойсым кәрәсле телефоннар шелтәре. Шәп. Нәрсә шәп? Син шәп. Икебез дә шәп, Эльза, син нәрсә? Ә хәзер тиз генә лотерея уйнатып алабыз. Лотерея уенның спонсоры Алабуга ирекле икътисад зонасы. Хөрмәтле тамашачылар, билетларыгызны кулларыгызга алыгыз. Алабуга ирекле икътисад зонасы эшмәкәрлек өчен барлык мөмкинлекләр тудырылган. Хукукый һәм салым ташламалары каралган. Алабуга районы һәм шәһәр хакимияте башлыгы Равил Хамат улы Зарипов. Алабуга ирекле икътисад зонасының адресы Алабуга районы Елазның промышленность мәйданы. Билетларыгызны таптыгызмы? Жанлылык кирде зала, күрәсеңме? Күрәм әйе. Күршеләрегезнең кесәсеннән ала күрмәгез, үзегезнекен генә. Уенның шартлары гади. Лототурыннан алынган рәт белән урын саны сезнең билеттагы саннар белән тәңгәл килсә, сез отучы дигән сүз. Кызым, безне бәйрәмгә чакырганнар иде, без соңга калмадык микән инде, кызым? Кызым, әйдә әле тизрәк ашыгыйк әле. Кем килә тагымында? Әссәламу алейкум, мөхтәрәм җәмәгать. Кыш бабай белән кар кызы. Ва алейкум Бик матур бәйрәмгә җыенгансыз, без генә җитмибез ахыры. Әссәламу алейкум. Эй, монда зур кунаклар да бар икән. Әссәламу алейкум. Әссәламу алейкум. Барыгыз белән дә күрешеп чыгыйк инде, бәйрәмләр котлы мөбарәк булсын. Амин, шулай булсын. Менә бит яңа елда әлбәттә инде кыш бабайсыз бер нәрсә дә булмый, алар безнең тылсым. Бәйрәмләр котлы мөбарәк булсын җәмәгать. Менә көткәнсездер, без дә килдек. Көттек Ашыгабыз инсаф улым, ашыгабыз. Менә баррикада төзегәннәр. Әйе, узабыз, Алла бирсә моннан гына узабыз. Рәхим ит. Кыш бабай булса да җитез, рәхим ит. Исәнмесез, инсаф улым, исәнмесез. Эльза кызым. Исәнмесез. Тагы бер кат әссәламу алейкум, мөхтәрәм җәмәгать. Хөрмәтле президентыбыз Сәкинә ханым һәм дә республикабызның башка җитәкчеләре, кунаклар, кадерле тамашачылар, сезнең барыгызда яңа елга, яңа гасырга, яңа 1000 еллык аяк басуыгыз белән чын күңелдән котлыйбыз. Яңа ел, яңа гасыр, яңа 1000 еллык бәхете белән килсен. Бу яңа гасырда, яңа 1000 еллыкта беренче яңа ел, яшьләр елы, шәфкатьлелек елы булсын. Әгәр дә без бер-беребезгә мәрхәмәтлерәк, шәфкатьлерәк булсак, безнең тормышыбыз да бары тик шатлыклардан, уңышлардан гына торыр. Шуңа күрә яңа ел, яңа гасыр, яңа 1000 еллык котлы мөбарәк булсын. Тормышыбыз мул, түгәрәк булсын. Барыбыз да сау сәламәт булыйк. Киләчәк барыбызга да яңа шатлыклар, яңа бәхетләр генә алып килсен. Һәр үткән көнегездән тәм табып, эшләгән эшегездән ян табып яшәгез. Илебез тыныч имин, күгебез һәр вакыт аяз торсын. Кадерле тамашачылар, кунаклар, кызым, лотерея уенын безгә тапшырганнар. Кыш бабай белән кар кызының бүтән яшәве бүләкләр белән бәйле булгангадыр инде ул. Ни эшлисең бит инде бабакай, язмыштан узмыш юк. Алайса, Аллага тапшырып, инсаф улым, әйдә башлыйк. Яңа еллар котлы мөбарәк булсын. Исән имин булыгыз.
Құдайның барлығына шанырсың отыра тұрғаш мұнда. Шынкей Флёра ханым Сүлейманова жырлағанда, мен шын көңілімнен айтам, өзім білен шешек болған болса, бірді ялып тұрмышы, шығып тапшырыр едім дейіп. Мұна бет. Şu шешекні Флёра Сүлеймановаға тапшырасын көм. Мұнда мекен, мұнда болмаса елтіп берсінлер үйіні. Тігіннен алмаз көрсетіп тұра, ана тігінде ол deyip, алмаздың сөздері ашарып жүрсең мұнда барып шығарсың. Ана өзі шынлап, мен шайырып айтмын, көрін әлі башыңның мұнға көрсетел. Аның башы екеу қадыр, сыңғы уақытта көргендігіз бардыр енді. Яңайлар білән. Келешектен шылай қызмет етіп матыр еттіңіз. Қадірлі тамашашылар, міне жаңа жылда күліп башладық, 1000 yıllıkны да шулай. Күліп девам етейік, жырлап яшик, ішлеп яшик. Сау болыңыз, yıllar тыныш емин болсын. Яңа ғасыр халқыбызға бары тек яңа шатлықлар гына алып келсін. Сау болыңыз. Рахмет, Қыш бабай, рахмет бар қызы. Сізге де исәнік саулық, хайырлы юллар. Сізді енді бұл күндерде бүтін жерде зарығып кетелердір, бөлеклері Фарқыз айтқанша әлі Қыш бабайның бек көп екен. Шуңа көре башқа жерде де кетелердір. Рахмет сізге, хайырлы юллар. Енді біз, құрметті тамашашылар, өз сиратыбызда бүгінгі лотерей ойында ұтқан тамашашыларыбызны шын көңілден құттықтаймыз. Мына шулай Құдай тағала бізге күтмеген жерден шатлықтар беріп тұрсын еді. Бәйрәміміз давам ете. Бәйрәм ансамблі исімін тілге алсалар, қазір сіздің қаршығызға шығачақ жыршы көз алдына келіп баса. Алай ғына да түгіл, құлақта аның халықшан тауышлы жырлауы яңғырыйдыр. Бүгінгі күнде ол ең популяр жыршыларымыздың бірісі. Сәбәбі неде деп ойлайсың, Инсаф? Чөнки ол халықшан. Шуңаны халық үз ите, ярата. Бәйрәм сөзі ансамбль буларак кына түгел, үзенең туры мәгънәсендә яңгыраган сүрәттә дә шушы жырчының исеме телгә килер. Шушы жырсы күз алдына килеп басар. Аның тормыш юлда, сәнгать юлда жеңілдән булмады. Ләкин ул зарланмады, йыламады, тормышка үпкәләмәде. Бөтен уй хисләрен, ах зарларын, җырлары белән аңлатырга тырышты. Ишкә сыймаган җырга чыга дип дөрес әйтәләр шул. Әйе, бу җырчының исеме белән бәйрәм сүзе гел янә шаiri. Чөнки бу җырчының һәрбер җыры, һәр чыгышы чын бәйрәм. Җырлый Хания Фәрхи.
Yağır yılanırlık dostlarım var. Dostlarım hep üzeri jırlar, jırlarım var. Eğlenerek ile şeyler, eğlenerek ile yazlar. Gide şitler, gide yoklar yolda kala durursunlar. Eğlenerek ile şeyler, eğlenerek ile yazlar. Gide şitler, gide yoklar yolda kala durursunlar. Gide şitler, gide yoklar yolda kala durursunlar. Yanında kala durursunlar, yanında kala durursunlar. Rahmat, Виктор, rahmat. Rahmat. Zifa dostum, birgina minut. Hürmetli tomoshachilarimiz. Әлегіне яңғыраған жеріміздің авторы Уфа шәһәрләрінен жыр мұң қанатында ашып келген ижатташ достым мұңдашым Зифа Нагаева. Аның әлі жыры яңғырады достларға. Жырларыма илһам берген Татарстанға қойынар йөрәк сәлемнәремне юлыйм. Жырларыма қанат қойған Хәниянең жырлы гомере озын булсын туганнар. Рәхмәт, амин шулай булсын. Беренче килүң, әмма соңгысы булмасын. Кадерле дуслар, чыннан да нинди матур бәйрәм. Нинди югары дәрәҗәдә оештырылган җыр фестивале. Нинди матур мизгелләр кичерәбез сезнең белән бергә. Азга гына булса да туктатып торырга иде шушы мизгелне. Менә сизми дә калдык. 2000 елны узатып, 3000 еллыкка да күчтек. Шулай гомернең узганын сизми дә калырбыз инде. Безнең артистларның тормышы бигрәк тә һаман юлда, һаман шәһәрләрдә, һаман санаулы көннәр, төннәр, чегәннәр белән бер инде без. Гомеребезнең узганын сизми дә калабыз. Тик менә килер бер көн, минем өчен инде Яршаллы белән Казан арасында ерагайганнан-ерагая башлар. Әлбәттә, фестивальләр дә булыр. Берсеннән берсе якты йолдызлар кабыныр. Бу безнең татар җыры фестивальләрендә. Тик инде ул вакытта кочак чәчәк бәйләмнәрен миңа түгел, башка җырчыларыбызга китерерләр. Шулаймы? Бүгенгә Аллага шөкер, зарланырга һич урын юк. Залыбыз тулы тамашачы, җыр бәйрәме дәвам итә. Ырымбур җегете Таһира Абдыршинның җыры яңгырый. Узды яшьлек бәйрәмнәре. Нәрсә бәйрәм итәләр? Beyramlar, cümlinde şaşacak beyramları. Yalnızlığı avrim, murim ceylavlarını, cümlinde yaşlık beyramları. Yalnızlığı avrim, murim ceylavlarını, cümlinde yaşlık beyramları. Beylemlerini yuvalttım yine yaşlay seyganımını. Anlattım yine birge yürüyenlerini. Yalnızlığın avrim ceylavlarını. Anlattım yine birge yürüyenlerini. Yalnızlığın avrim ceylavlarını. Nasıl hadi kızım? Yesterday
Шушындай тамашачыларыбыз булганда, Алла берсә, тизгенә генә узмас яшьлек бәйрәмнәребез. Бергә сезнең белән шулай җырлар, моңнар дөньясында матур итеп, озын гомерләр кичерергә насыйп булса иде. Кадерле дуслар, хәзер минем өчен иң дулкынландыргыч минут әлбәттә. Сез ничек уйлыйсыз? Кайсы җырымны сайладыгыз икән? Әйе, дуслар, иң яратып җырлаган җырларымның берсе. Урал Рашидов көе Тәслимә Низами сүзенә иҗат ителгән җырыбыз яңгырый. Әйдермешкә вайтам әле.
Рәхмәт, рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Көн сайын, кайда да булса, ничек тә булса, бу җырчының исеме яңгырамый калмый. Менә 10 елдан артык инде ул эстрадада мәйдан тота. Җәйләр буе Казанда гөрләп концертлары уза. Аны сәхнәдә дә күрергә мөмкин. Автокурсларда да, тегендә дә, монда да ул гел күзгә чалынып йөри. Әйе, һәр заманның үз көе, һәр заманның үз җырчылары була. Мин әле шуны уйлап куйдым. Салават күперен, Салават Фәтхетдинов хөрмәтенә атаганнар дип уйлый башласалар нишләрбез? Белмим шул, бәлки Уфадагы Салават Юлаев һәйкәлен Салават Фәтхетдиновка куйган дип уйлыйлардыр. Үткән эшкә Салават дигән әйтемдә аның исеме белән бәйләп әйтә башласалар нишләрбез? Белмим инде, ни генә булмасын, бу бөтен дөньяны кошарга маташучы кешенең көннәрдән бер көнне яңа һөнәре белән халыкка күренсә, без беребез дә аптырап калмабыз. Чөнки аның мөмкинлекләре зурдан. Әйе, аннан әллә ниләр көтәргә була. Кадерле дуслар, без бүген җыр бәйрәменә җыелдык. Каршыгызда Салават Фәтхетдинов. Кунар талын ялгыш, сайлаганымыз саны дугаш. Bir güne de sayramışa, uçtu gitti tanı tuğaş. Sayramağın sanduğaçlar, kumsanı kunmasanı. Sinsiz ütken ömürlerin, bulsanı bulmasanı. Sinsiz ütken ömürlerin, bulsanı bulmasanı. Işıklarında koyunup barılı güller balıtıgaş. Elle yalgızlıktan paşıp uçkan iken sanıdıgaş. Kayıtım jirlerini bulmagaş, uçsan ne üşümasan ne. Yatlardan kolgan yarlarını kuşsan ne kuşmasan ne. Yatlardan kolgan yarlarını kıştan yıkışmazsan ne. Bilmezke gitken yarını üzülüpler sağındaş. Sayrav tügül yerçisinde ilmider şu sanıdıgaş. Yalnız başına uyanına kursanı kırmasan ne. Yaratmadan yarlar bilen kırsanı kırmasan ne. Yaratmadan yarlar bilen kırsanı kırmasan ne. Sayramadan sandıgaşlar, kunsanı kunmasanı. Sinsiz ütken ömürlerin, bulsanı bulmasanı. Sinsiz ütken ömürlerin, bulsanı bulmasanı. Sinsiz ütken ömürlerin, bulsanı bulmasanı. Biz rahmat dostlar. Jırның авторы Лейла Дәүләтова, Актаныш. Лейла, рахмат. Biz rahmat sana.
Лейла бізге бик көп шиғырлар бөлек еткен біздің әйтейік өзіміздің ең жақын ең дос шағира біз. Шағыр дегеннен бұл жердің авторын да айтып кетейін, құрметті достар. Міне менің басып тұрушы, енді бірнеше жылдар мен білейін теге Башқұртстаннан Шей Башқұрт егіті, қазір білмеймін 20-ден артық 30-ға жақынды бірге ішлейбіз. Мына электен Альфред Якшимбетов deyip gene olay tanıştırıp katırgan idim. Mine bıyıl zorlabak tanıştırasın kele çünkü şu günlerdagine Tataristan prezidenti ukazı bilen ama big zor maqtavlı isim verildi. O hazır mınday gana prosto Alfred tugul. Tataristan'a ot kazangan Alfred deyip yazdım. Tataristan'a ot kazangan artisti Alfred Yakşimbetov Alşeyski. Әлі yazған жерінің авторы. Алар Лейла белән бергә жат иттеләр бик күп еллар. Телем көрмәкләнде беренчедән ни өчен? Хани алдан чыкты, шуңа психландым. Менә шушы костюмны валлахи менә куян гына зәмәдер материалын. Менә бер кигәндә булмаган төс тиктергез, пожалуйста, дип сорадым, әйбәтләп кенә, нормаль гына. Матур төс, менә шушы төс модада булачак 2000 еллар дип тиктергәнем. Ханяның бөтен малайлары шуны тиктереп чыкканнар. Bütün artist minen küleler nese zaki iş arında kalıp durduğumu dediler. Şu an kura bilmeyeyim indi ansı bir hal bu kasım tıktırgıçta bir işlep kar hatırgızda mı var gıza yigitler. Oktanışka indi bir slotka şakırdı meni anın hocası. Oktanışın administrasiya başlığı. O rayonda bir 8-10 yıl barğanı biz indi bardık. Bu kasımda birinci ki baruğumuz. Мен ансы инде мысна түдерге бұл артист халқына. Шушында инде оқтанышта болғанымда yok. Анда қалар валлахи шықсақ бүтін сахнаны шушу білән киіндіргендер бүтін ине. Шунасы кимен деген сөзім бар, міне мысы икеншісі болып шықты. Ярар, бек зор рахмат достар. Инсаф, товарищ капитан, разрешите обратиться. Ефрейтор Фатхутдинов. Вольно. Мына қалар, валлахи мен бұл касын жеп, сезгенсіздер бит, сөздерін бұттен Olayda dolkınlanam ağır kişiyeden son kişiye konceptten son demin. Elini söyleyip durma. Şu an kadar bir vuruşay, пожалуйста. Что случилось? Vuruş çekildi. Былай лучше. Былай да, yaxşıрақ екен. Yok, sen ikisinde kilişe. Hürmet dostlar. Indi... Salavat. Furaşk керек mi? Furaşk, ona kirlik baş bulsa men жылап берейін деймін. Рахмет. Baş mende қалды. Hürmet dostlar. Indi mınday beyramның ozağında indi çekip ettim ekan. Rahmet etmişe bulmayıp mına Президентімізға, Медеу Шарбешқа бек зор етіп рахмет айттылар Башқұртстан татарларынан. Мен айтасым келе рахмет. Татарстан татарларынан рахмет айтасым келе. Çünkü bütün başlayan işlerimde Медеу Шарбешқызмен бірге башланды. Siz barısında білесіз, bütün günden başlap енді біз сіздің құрмет етеміз, bütün театр білен, bütün халық білен қайдағына болса сіздің сөйлейбіз, çünkü сөйлемеске мүмкін түгіл орны бар. Шулай бүгін якташларым бүгін залда отыра Башқұртстаннан келген. Эрден Салихович Ничика қаласынан, Уфа шаарынан Наиль Затыш. Міне шулай бүтін кім Башқұртстаннан көшіп бүгін Татарстанда яши, менің сымақ рахат көріп. Жер барғызға құрметті дамшашлар. Әне хатыным, балаларым дамыда отыра шуңа көре. Таңында бір яңа жер ничеге? Меңа сен өпкелеме деген.
Yerli eskiyle suzalır Yaşlıgın izlerinden Özü gelisin kungelemde Şu izden gitesin de Üzgeleme, üzgeleme Kungelemi bütenlerde Üzün soğutun varanı Mine sin üpkeleme Üzgeleme, üzgeleme Kungelemi bütenlerde Üzün soğutun varanı Mine sin üpkeleme Aşağı qorauların yüzlerime yazılgan Gazıplama bezime yazmış Kanatımız bayırılgan Üzgeleme, üzgeleme Kungelemi bütenlerde Üzün soğuttun varanı Mine sin üpkeleme Üzgeleme, üzgeleme Kungelemi bütenlerde Üzün soğuttun varanı Mine sin üpkeleme Şabız şiti kuremir Babul itimi hislerin Yılmayavan işini güne Abatlamam ütkenir Üzgeleme, üzgeleme Kungelemi bütenlerde Üzün soğuttun varanı Mine sin üpkeleme Üzgeleme, üzgeleme Kungelemi bütenlerde Üzün soğuttun varanı Mine sin üpkeleme Üzün soğuttun varanı Mine sin üpkeleme Mine sin üpkeleme Инсаф. Алла, сен настоящий капитан. Әйтермен? Пожалуйста. Әйтәм тирлим, сен еке міне бұл? Жоқ, мә, достым, үпкәлей, капитанардан зор рахмет дей. Рахмет әйтмәдең дей, бұл да бит Башқұртстаннан. Илеш, яра бик зор рахмет сеңа. Әйбәттер бит хәзер. Пейджерін түсіп кетеді, пейджерін тұттыз. Пейджерлі капитан. Әлбәттә бик зур эшкә тотынды, хөрмәтле тамашачылар. Инде Марат Мәлүтович бу бергә киңәшләшә башладык бу зур эшне. Елның башында белмим теге җигләре ничек булсын диләр? Яхшыга булсын. Яхшыга булсын. Корабльдән башладык эшне. Теге Титаник сымак бөтенбез бергә бер юлы. Гомер буена барса инде безнең кораблебез батмасын. Хәтта монда капитан батырга да может, но бит зарланып бер яртан. Хөрмәтле дуслар, мөмкин булса, инде бездән соң инде безнең әтияниләр чыгачак. Әлфия апа, Илһам абый сахна артында. Шуңа күрә
Құлағығыз біраз баянға елешіп тұрсын. Бір жер башқарып кетейім әлі. Яқташларға, достарға, мүмкін болса, бәйіп қоя бұл халық. Титаниктіге шығып тайдылар бұлар. Яртысы ұрыс оңнамағандар енді, батабыз дегендер енді. Ярар. Алайса, мүмкін болса, Әлфред сен айарып, Зенур сен айарып. Мен енді Башқұртстанда тоғаш, шунан бұна бұл жеріне яқташларыма ғөммен, бүтін татар халқына бүләк едіп жүрізім келе. Татар жанны бүтін халыққа. Жерінің есімі Былбылым деген. Yaz kilede gider Yürek küte küte Yaşlı güte üte Sine bala bala minin jırlanmadan jırım balıkıp gidesin Sine bala bala minin jırlanmadan jıram balıkıp gidesin Mine yaşımın jirede Sezenin bilen birge Seze bitmirin sürmez Gülden Elisini koyda Bala bala bulayıp sayıra Umelemene yıvan Elisini koyda Bala bal bulayıp sayıra Kumelemeni yıvan
Bek zor rahmet. Bu programmada özümüzün bu programmada iň artgan jerim var. Şu jer bilen özüme şeýerden tewekkül etdim kilet dostlar. Bu jerniň awtory 72 ýaşlyk bir abi. Mine abi diýsen özü ýokdur bit munda bugün. Upkali 2 tapda keldi konsertna 2 tapda abi diýip bitken üçin mine sahnada upkalady. Bu kamera pavali baturunda söyleyeyim. Canım aytdı men abi diýip etipdi. Men bilmeýim indi. Son 72 ýaşlyk kız bulmagany bilem. No abi diýip kim diýip etseň indi. Şu an belki özü zaldadyr ya toğanlara bar opa diýip etdik. Men şu opany jerim başgaram. İň gady sözler bilen mine Leyla döwleti iň gady söz bolsa, şol şakda any küýde matur jeňil diýip çygadyr indi halkka. Biraz gana moňsurak jer elbetde, lakin siziň taraptanda bizning taraptanda bek yaratyp taňlana hem başgaratan jerlaryň birisi şu eken. Bugün elbette şu jerden başgarabız. Bu jerniň ismin 3 türlü aty. Halk biz atadyk soňuňa şey diýip, kimdir atdy ýalgyz şanaýak diýip. Halk dilinde salkın şey. Zafer Hayretdinov küýü. Üstelde yalgışın ayak şeyi sıvını bitken yalgız şeyinin de demi yok eşimedim sinisiz yirken Ömrüm şulay uzarım gül sinigine kütüp yalgızım üstel yanında soğungan şeyler şey Ömrüm şulay uzarım gül sinigine kütüp yalgızım üstel yanında soğungan şeyler şey Oynar şey alıp uyanda utıram seni kötü şeyin sığına bitinde vaya yukarıdan gitir Ömrüm şulay uzarma gel seni gene kötü yalgızım üstel yanında soğungan şeyler şey Ömrüm şulay uzarma gel seni gene kötü yalgızım üstel yanında soğungan şeyler şey Üstelimde barsı da var Nige şeyinin temi yok Yalgızı bulgan kaderinde İyiminin de yemi yok Ömrüm şulay uzarma gel Seni gene kötü Yalgızım üstel yanında Soğungan şeyler şey Ömrüm şulay uzarma gel Seni gene kötü Yalgızım üstel yanında Soğungan şeyler şey Ömrüm şulay uzarma gel Seni gene kötü Yalgızım üstel yanında Soğungan şeyler şey Ömrüm şulay uzarma gel Seni gene kötü Yalgızım üstel yanında Soğungan şeyler şey Yalgızım üstel yanında Soğungan şeyler şey Gel seni gene kötü
Салават Фәтхетдинов. Бәйрәм белән бәхет яшәгез, бай хәтерләп күрмәгез, бергә яшәйік. Рәхмәт дуслар. 20 гасырның ачысын төшен татыган мәшһүр артистларыбыз да бар безнең. Авыр елларны, ятимлекне дә, ачлыкны да үзе кичергән бу олы җанлы җырчы бер кайчан да тормышта кешеләрдә караңгылык һәм әшәкелек эзләмәгән. Киресенчә, кешеләрдә матур якларын гына күрә белгән, яшәешнең кояшлы мизгелләрен генә барлаган. Кабатланмас юмор хисе һәм тирән моңа аны тормышның егенең авырлыгын сизмәскә ярдәм иткән. Аның тәкъдиренә шулай язылган халыкның кайгы хәсрәтен, шатлык бәхетен моңына, җырларына салып бәян итәргә насип булган. Зур, якты күренеш булып эстрадабызның иң якты йолдызына әверелеп, татар халкының җан авазын җырларында яңгыраткан олуг шәхес бүген безнең бәйрәмебез кунагы. Яңа гасырда да ул әле безне үзенең иҗаты белән озак еллар шатландырыр дип чын күңелдән ышанып калабыз. Җырлый Әлфия Авзалова. Кадерле дуслар, барыгызга да зур рәхмәт. Менә мин әйтәм, үземнән бик күп сораулар бирәләр инде. Әлфия апа, бу араларда кая булдың, кайларда йөрдең, күренмисез диләр. Гел биреп торалар бит инде. Мин әйтәм, карамыйсыздыр. Телевизорлардан да күрсәтеп торалар димен. Менә әле Әлфия апагыз Илһам Шакиров белән парлашып икәүләп Себер якларыннан барып кайттык, Аллага шөкер.
Kiyevge sırayı bit. Mene, yaşakta almadın mı neyden? Heytırıy. Yürüdük, конечно. Yaşakta buldurduk. Hazır mene birey de yok. Rahmet dostlar. Zor rahmet kadirli dostlar. Başkasını silemeyim, İlham turunda tuvakta silegenim. Silemeyim bugün. Appasını. İkinci vakitte gözümden konsertimden bireşekmin. Şu vakitte silermin. Jırlıgalı koygu hasretler orta kaldı. İstrada jır başkaram. Gülşat Zeynaş sözlerine yazılgan Tağda sülse kiş kabına gökyüzünde yıldızlar.
Безнең шундай шигъри юллар бар бит. Җырлап ачыла күңел, җырлап ачылмаган күңел мәңге ачылачак түгел. Үзең дә җырлыйсың, безнең дә күңелне күтәрәсең. Яшә, Әлфия җаным. Şaripovich, bütün dünyanın en kadirli kişisi, bütün dünya bilevi. Şatlık, rahmet. Saban tuyğanlar, sen bolsa.
dostlar. Sağ olun dostlar. Belki görüşürüz tağında şu zallarda. Gelecekte tağın İstanbul'da. Sağ olunuz. Tırşıp işleriniz, otqa kalmağız. Yaşayıp birge. Hoşunuz dostlar. Dünya halim bilip bulmayın. Elfiye Abzalova. Sintezatorda Elfiye apanın ayrılmaz yoldaşı, muzikanta dostu Karim Gabidullin Tatarstan'ın Zor rahmet dostlar. Sağ olunuz. Hoşunuz. Sağ olunuz deyip aytanga da yaramayım ben sizge. Men bit sizin bilen birge oturam şulay dostlar. Karim 51 şepi valayık mı tağın? Karim. Koldaş pargalka yok. Şadip. Tatar şaşılay. La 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 yaz günlerine oluyamıştı akışlar kaydı sen gitken yoktan selamlarını onlar ekliler min ayıratan selamlarını onlar ekliler min Sina divada şeşkeler üstün özgen şeşkeler şimdiler indi koyduraları dükkanımızlar sindiler indi sindiler indi koyduraları Şingen şeşkeler babatını koydu kaderi Sinan'ı kilgeçte gönlümüzde babat yanarı Sine kurgeçte Sine kurgeçte gönlümüzde babat yanarı Sine kurgeçte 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 Sağ olunuz. Яңа гасырга аяк бастык, кадерле дуслар. Барыгызга да исәнлек, саулык, сәламәтлек телим. Үземә дә сезнең белән бергә үк
яш жырчыларны күрергә туры килде бүген. Үсеп бара торган жырчыларны күреп бик шатландым. Бездә талантлы кешеләр күп, җырчыларыбыз да байтак. Әмма вәләкин бөтен татар халкы бер тавыштан әйтер. Ул тере легенда. Аның турында күп һәм озак сөйләп була. Ләкин аның дахилыгын нинди сүзләр белән әйтеп бетереп була икән? Татар моңы дисәләр, құлақта аның моңлы тавышы яңгырый. Татар сәнгате, татар мәдәнияте дисәләр, күз алдына ул килеп баса. Татар язмышы дисәләр, аның исеме телгә алына. Ниһаять, татарның киләчәге дисәләр дә, без аның исемен атыйбыз. Ачы язмышлы булгангамы ул тирән моң иясе? Әллә кирсенчә, моңлы бала булып туганга ачы язмышлымы? Бу фәлсәфи мәсьәлә. Ләкин ул татарныкы. Ул татар җырын, татар моңын җырлый. Туган җиреннән, туган җиренә, туган иленә тирән тамыр җәеп, ватаннан игелекле сутлар алып, татар халкының моң-зарларын, шатлык бәхетләрен һәм мәхәббәтен җырлаучы бөек кешебез бүген бездә кунакта. Рәхим итегез. 21 гасырда сезнеке. 3нче 1000 еллыкта сезнеке Илһам абый. Җырлый Илһам ага Шакиров.
Әлфия үзенең сөйәркәсе булу турында бик көп сөйләде, инде мин сөйләп тормыйм. Ләкин шунысы да бар. Менә сәхнәдән сөйләү безнең салаватка гына килешә ул. Менә бүген тыңлап торам, әллә каян эзләп таба шундый үткен сүзләрне. Шаккатам, ул үзе импровизация бит, аны әзерләмәгән ул. Шунда менә урысча әйткәндә на ходу китереп чыгара. Менә ул молодец ул яктан. Җырлый да, сөйли дә һәм башкалар. Әле башкарылган җыр халык көе булды, Нәкый Сәмбәт сүзләренә җырлана торган көе бу. Хәзер инде Зиннур Гыйбадуллинның Роберт Әхмәтҗанов сүзләренә язган бер көе җыры минутларны ник саныйсың?
Eşite koyni yürekte Kanға sazалы büyük yürekte Yürüşülmegen dilekler Kanға sazалы büyük yürekte Yürüşülmegen dilekler İlham Şakirov. Bayanlarda Татарстанның атказанган артистлары Иран Сафиев һәм Рөстәм Валиев. Мондый бәйрәмне әле белмим, бу театрда күргәннәре бар икән. Ул безне нәфиләрне, музыкантларны, җырчыларны birleştirdi, kavuşturdu, duslashtirdi. Аның üstüne bu şuшу бәйрәм bizning халыкны театр, музыка, җыр сөюче, моң яратучы халыкны bu birleştirdi һәм аларга зур бәйрәм ясады. Кадерле дуслар, Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе һәм Борис медиа компаниясе оештырган Татар җыры 2000 бәйгесе иртәгә 7 гыйнварда гала концерт белән тәмамланачак. Генераль спонсорыбыз Сантыл Чайсым кәрәзле телефоннар шелтәре. Зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Фестивальнең оештыру комиссиясе рәисе, Татарстан телерадиокомпаниясе рәисе Илшат Юнус улы Әминов. Оештыру комиссиясе рәисе урынбасары Барыс медиа шикләнгән акционерлык җәмгыяте генераль директоры Марат Мәүлет улы Гәрәев. Оештыру комиссиясе рәисе урынбасары Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе рәисенең беренче урынбасары Айрат Минимулла улы Себагатуллин. Нәкъ иртәгә лауреатларның исемнәре билгеле булачак һәм аларга Алтын Барс исемле халык премиясе тапшырылачак. Иң яхшы җырлар җыр сөючеләрнең бәяләмәсе белән билгеләнде. Бүгенге концертыбыз тәмам. Сценарий авторы Зөлфәт Хаким. Режиссеры Алмаз Хамзин. Фестивальгә ачык йөз белән карап, ярдәм иткәне өчен Камал театры директоры Шамил Зиннур улы Закировка да тирән рәхмәтебезне белдерәбез. Концертыбызда татар эстрадасының иң якты йолдызлары һәм легендалары катнашты. Флүрә Сөләйманова. Зөфәр Билалов. Хания Фәрхи. Рафаэль Ильясов. Әлфия Авзалова. Салават Фәтхетдинов. İlham Şakirov. Менә алар безнең горурлыгыбыз, безнең җырчыларыбыз. Мондый җырчыларыбыз бар чагында без әллә нинди икенче гасырларга, әллә ничәнче мең еллыкларга җырлап керәчәкбез. Без барыбыз да бер карапта барабыз. Хәерле юл сиңа карап, уңай җилләр юлдаш булсын. Хөрмәтле тамашачылар, килгәнегез өчен, алкышларыгыз өчен рәхмәт сезгә. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз.